Хөрмәтле хезмәттәшләрем! Сезне НАС халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгенең ачылу көненә багышланган тантаналы чара белән тәбрик итәм. Һәрберегезгә ныклы сәламәтлек, гаиләләрегезгә иминлек, эшегездә яңадан-яңа зур уңышларга ирешүегезне теләп калам. Дөрестән дә, ул еллар халыкны социаль яклау мәсьәләләренә зур игътибар бирелә башлаган еллар булып минем исемдә калган. Чөнки җәмгыятебез нинди генә үсеш юллары узмасын, безнең арабызда әле Карауга лаеклы да, кайгыртуга лаеклы да, мохтаҗ да кешеләр яши иде бит. Хәзер дә шул, хәзер дә яши. Менә шул категория кешеләренә тагын да социаль хезмәт күрсәтү челтәрен киңәйтү максатыннан Татарстаныбызда социаль учреждениеләр ачыла башлады. Менә шуларның берсе районыбыз җитәкчелеге ходатайствосы белән Наз үзәге эшли башлады. Бу коллектив эшләү дәверендә район җитәкчеләренең дә, халыкның да ышанычын аклады дип горурланып әйтә алам. Хөрмәтле хезмәттәшләрем, әле сезнең коллективта алдагы көннәрдә дә матур хезмәт күрсәткечләренә ирешергә насыйп булсын.